Тапшыруны алга таба дәвам итәбез. Бүген 18 июль көнне үзенең матур 35 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Амирова Илмира Исмаил кызы каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны әнисе Расимә ханым, улы Ильяс, абылары Иршат һәм Инсан гаиләләре белән, сеңлесе Альбина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. И балакаем, әле кайчан гына мин сине ак биләүләргә төреп йөрткән идем. 35 ел гомер үтеп тә киткән. Хәзер син үзең зур ул анасы. Балам инде бүген миннән аерым Сызрань шәһәрендә яшәп килә. Шуңа карамастан атна сайын хәлләремне белергә, ярдәм итәргә ашкынып кайта. Аңа бар кылган изгелекләре өчен рәхмәт укыйм. Абыйлары өчен дә, эне-сеңелләре өчен дә ул олы терәк. Туганнары өчен үлеп-үчеп яшәүче кардәш. Кызым, кадерле апакаем, сөекле сеңелебез, газиз әнкәем. Алдагы көннәреңдә кайгы-хәсрәт күрмичә, балаңа тиешле тәрбия биреп, бер-беребезгә таяныч, терәк булып, саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы белән, байлыкта, муллыкта бик озак еллар рәхәт итеп яшәргә язсын. Киләчәктә дә бүгенгедәй яшь һәм матур, һәр чак күтәренке күңелле булып кал. Якыннарыңның, туганнарыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп яшәргә язсын. Күркәм юбилеең котлы һәм мөбарәк булсын. Бүгенгедәй гел елмаеп яшә, күзләреңдә нурлар сүнмәсен, тормышыңда бәхет юлдаш булсын, авырлыклар һич тә килмәсен. Саф йөрәктән чыккан теләкләрне кабул итче туган көнеңдә. Бәхет, шатлык, саулык юлдаш булсын, кояш көлсен тормыш күгеңдә. 35 яшь ул әллә ни күп түгел, яшьлегеңнең гүзәл бер мәле. Алдада син гел бәхетле булып, балакаем бары яшә әле. Котлы булсын матур туган көнең, бездән кабул ит изге теләкләр, тау-тау булып бүген агылсыннар, теләк белән бергә бүләкләр. Кадерле Илмира, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җырда бары сезнең өчен генә яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Яхшы кеше туган бүген уйласам исем китә. Көндә җай табып торасың җир җимертеп яшәргә. Теләкләрнең изгесе бөеремнән төреннән. Елда машина яңарту килсен синең көченнән. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам. Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылам. Сиңа өстәсеннәр дәрәҗәле исемнәр, шкафыңда тулып ятса